Зур мәйдан 18 иҗтимагый урын 500 утлы декорация. Казанны яңа елга Европача бизи башладылар. Быел төп бәйрәм чаралары 2 урында Казан гаилә үзәге янында һәм Бауман урамында узачак. Бәйрәм рухы алдагы репортажда. Булак аша күперләр, әкияти шарлар һәм кар бөртекләре белән бизәлде. Ощущение праздничное. Поднимается какой-то настрой, даже если его нету. Мне очень нравится, это очень красивее. Шәһәрне бизәргә кирәк, чөнки ул кайфны күтәрә, шундый яңа ел атмосферасын барлыкка китерә. Казан Кремле янында арт-объект, казанлылар һәм башкала кунаклары анда фотосессия оештырыла. Камал театры каршында лилияләр чәчәк ата. Быел яңа ел бизәкләре һәрбер парк һәм скверда барлыкка киләчәк. 35 метрлы төп чыршы исә Казан гаилә үзәге янында 26 декабрь кичке сагать 4-тә ачылачак. Тамашачыларны концерт һәм салют көтә. Быел яңа ел чыршысы утлы музыкаль шоуны хәтерләтәчәк. Моның өчен 93 мең диодлы яктырткыч, әйләнеп торучы 12 пушка һәм 640 төсле гирлянда әзерләнгән. Шунда ук 31 көнне президент мөрәҗәгатендә тыңлап булачак. Тамашачыларны биредә Боз шәһәрчегедә көтә. Кышда Карфест кысаларында бәйрәмчә бизәлгән сәүдә нукталары эшләячәк. 160лап зур чара көтелә. Моннан тыш ачык һавада кешеләрнең кәефен күтәрә торган бик күп төрле вакыйгалар әзерләнгән. Әлбәттә, чараларның төп геройлары ул Кыш бабай һәм Кар кызы. Күсе елы буларак балалар спектакльләрендә ул да булыр. Бауман урамында да эш гөрли 21 декабрь көнне биредә кыңгыраулар парады узачак. Театральләштерелгән персонажлар әлеге урам буенча в лесу родилась елочка җырын җырлап барыр дип көтелә. Бу чыннан да могҗизалы тамаша булачак, чөнки Кыш бабайларның юлын менә шушындый аркалар яктыртып торачак. Аларны Италия бизәүчләре технологиясе буенча эшлиләр. Чит ил технологияләре буенча быел Черек күл паркындагы шугалакны да бизиләр. Небесная канцелярия нам. Күктәгеләр безгә бу атнада кар вәгъдә итә, бөтенләй яңа елча мөхит булсын дип. Тик чамасы белән яусын иде. Барысы да күркәм, купшы күренсен. Кар өемнәре кешеләргә комачауламасын. Тәртип булсын өчен бу мәсьәләләрне контрольдә тотарга кирәк. Беренче мәртәбә бу ел Казанда Art Box күчмә музыкаль платформасы эшләячәк. Җырчы биючеләрдән мобиль сәхнә Казанның күп кеше җыелган урыннары буйлап сәяхәт итәр дип көтелә. Айгөл Бәдретдинова, Данил Филатов, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы.